Ярминке фестивалінің төп атрибуты отлар булды. Тотарға от бірінші мәхәббәте кебек кадерле дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Мөслимдә соңгы елларда тотар тукымлы отларны үрчетә башладылар. Бу аңлашыла да. Тотар отлы, от тотарлы булырга тиеш. Бабайларыбызның, әтиләребезнең тормышлары от белән бәйле. От бит инде ул эшли торган гына хайван түгел, ул түземлекне хайван гына түгел. Ул тәрбия чарасы да, аның янында булсаң, ничектер күңел тынычланып куя. Ул безнең тормыш белән инде электән бик тыгыз бәйләнгән. Бүген атлар күргән кешенең күңелен нишкәрми калмый торгандыр. Бу әле нишкәрү генә түгел, халкыбызда горур хисе дә уята. Шуңа күрә халкыбызның менә шушы йолалары, шушы гадәтләре, шушы конкурста файдаланган менә шушы матур сифатлар бәйрәмнәребезне генә бизәп түгел, конкурсыбызга да керә икән, бу һич кенә дә артык булмас. Бик күңелле. Без яшәгәндә бу фестивальне 8 март чирларында кышны озату дип шундый бәйрәм бар иде. Һәм анда шулай ук пар атларга утырып йөри торганнар иде. Традицияларны саклануы, шулай искә төшерүе бик яхшы дип уйлыйм. Татар халкы безнең элек-электән үк менә атлар яраткан, атлар тоткан, аларның безнең инде хәрәкәтләнүе дә шу ат белән булган. Шу атларны хөрмәт итү безнең элек-электән килә. Бу бәйрәм безгә бик ошый. Елда шулай кабатланып торса иде. Халык үзара аралашып, әзрәк үзебезнең гурф гадәтләребезне унутмасак иде. Авыл җирлекләре кунакларны сыйлы табыннар белән каршы алды. Бәйрәм яңа ел тамашасын хәтерләтте. Төрле әкият персонажлары, убарлы, кар малайлары, елның символ юлбарыслар сабыйларны куандырып, төрле уеннар уйнатып йөрде. Ярминке герли, бәйрәм герли, һәм безнең бүгенге чарабызның исеме Жискын Граумыңнары фестивале. Моны инде без шундый форматта билгеләргә бәйрәм итәргә дип планлаштырылган иде ярминке. Һәм инде шушы чараның төп фишкасы дип әйтик инде ул атлар. Менә минем белгәнемчә инде шушы бу атлар бәйрәме без бәләкәй чакта ук менә колхоз урамында оештырылган иде. Анда хәзер нинди оешма икән истә түгел. Шунда атлар тройкалар бәйрәмнәр үткәрәләр, парк буенча әйләм җирләре, ишәр ат булатырган атларда бик матур күңелле үтә торган бәйрәмнәр. Без инде мин белгәнчә инде анда атлар торагы бар инде, анда атлар булгандыр инде мөслимлекләр. Да инде оглардан күбрәк килгәннәр инде. Без бәләкәй чакта булгач хәтта бик истә калмагандыр инде. Әтиләре сөйләү буенча атлар торагы бар дип сөйлиләр иде. Заманнарда кызларны паратларга урлап алып киткән булганнар инде. Biz de şu matur гадәтне кертәбез менә бүген. Халык күрсен, белсен, әзгенә булса да истәренә төшерсеннәр. Мондый бәйрәмнәрне Жискын Грау бәйрәме бит, атлар менә яңа үтеп китте. Бу күбрәк алулар өчен түгел инде менә балалар, аныклар өчен чыгабыз. Мондый бәйрәмне шулай матур итеп уздырганнар өчен хөкүмәтебезгә әйбәт инде. Жалагайланып яңгырамасын. Мондый бәйрәмнәрне бик кирәк дип саныйбыз. Минем әткәй мәрхүм атлар караучы иде. Аның бер аты бөтенләй безнең сараебызда яшәде. Гомумән без кичкенәдән үк атларга һәм атларга карата мәхәббәт белән тәрбияләнеп үскән балалар. Жискын Граумыңнары дигән бәйрәмгә күпме халык җыелган. Бәйрәмнәребез матур үтсен, атларыбыз исән сау булсын. Гел шундый матур бәйрәмнәр гөрләп торсын безнең исемебездә. Безнең бөтен татар халкы үзебез һәр вакытта атлар яраттык. Атлар безнең ункулыбыз инде. Илгилектән безнең әтиләр, бабайлар ат яратканнар, ат караганнар. Менә соңгы вакытта, конечно, алар кимеделәр. Ну, әле менә безнең дәвр халкы менә һаманда тутарга тырышабыз атларны, карарга тырышабыз. Ул дәрт бирә, һәр бер кешенең менә күңеленә бирә инде. Яратып карасаң атны, үзе дә сиңа карап ярата инде ат сиңа. Жискын Граумыңнары фестиваленә тройка Актаныш районыннан ук килгән иде. Фестивальне Мөслим ат спорты мәктәбендә шөгыльләнүче кызлар ачты. Банык урамыннан горур атлап килгән атларны спорт мәктәбе укучылары Азалия Вәлиева һәм Шулпан Янгирова ярләгән иде. Алар артыннан Түбән Табы, Мәлләтамак, Вәрәшбаш, Симәк, Әмәкәй, Октябрь, Мәтрәй, Исәнсеп авыл җирлекләреннән җигүле атлар чыкты. Атлар парадын Аргамак спорт мәктәбенең Будулай кушаматлы поние төгәлләде. Гармун тартып, бала чагалар утыртып урам әйләнгән атларга сокланмаган кеше булмагандыр бу көнне. Мин бүген иртән җыенып чыктым менә атлар бәйрәмнәренә карарга дип. Халык бик күп җыелган, бик күңелле. Ат заводлары авылларда да бар иде, ниләрдә дә бар иде. Ат табарлары бик күңелле инде аларга. Ат арбаларына утырып йөргән чакларда булды инде. Мәлләгә укырга барганда да шулай ат арбасы белән әтиләр илтеп куя торган иде. Халкыбыз гомер буе атларга табынган, атларны яраткан. Ул аның ничектер бер канаты кебек тоелган. Шуннан да
Söygende bit ir ot diler. İrlerimizni, yigitlerimizni de ot bilen, onun motorluğu bilen, gayerligi bilen, güçlülüğü bilen, tevekkelligi bilen çağıştıralar. Biz bu festivalni o'tkazganga bek shodmiz. Bu ilk biz yosh vaqtlarda gil bulaydi mart oyida ishlar ot bilan, qo'ng'iroqlar bilan, shulay har bir ovuldan kelaturganlar otlar bek ko'p bulaydi. Bek ko'ngilli bulaydi. Davom etsin shulay. Biz bek qanaqat. Otlarni bek yarataman. Yaştan otlar bilan o'sdim men. Gel. Armiyaga ketgancha ot üstünde durdum. Ondan sonra indi armiyadan kaçkaç otlarını bir görelmedim. Hadi resimdegine görem otlarını. Şuna göre otlar bilan şu otlarını götürüp kalan şop. Yurtaklar malar şopuşlar mı antına gelmeyeyim bunu kendimden. İşenimin bulsunlar, işenimin dursunlar, otlık kankçılarını men özüm yaratam. Otlar qatnaşında beyramның көңелгә якын булуы бәхәссез. Оты барының дәрте бар дип юкка гына әйтмәгәннәр. Фестивальне оештыручылар бәйрәм традициягә әйләнәчәк дип белдерде. Ел сайын кышкы чорда үткәреләчәк атлар парадын, уен көлке, җыр биюле бәйрәмне сөенеп каршы алырга язсын. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.